Hürmetli тамашачыбыз, концерт вакытында кесе телефоннарыгызны сүндереп яки тавышсыз режимга куйсагыз, калган тамашачыларга һәм артистларга зур ихтирам күрсәтерсез. Сезгә бүгенге тамашадан ләззәт алып, күңелле ял итүегезне телибез. Рәхмәт. Көз алдымда шаулап 100 ел үтті. Тел зинашылары үлеп бітті. Ялған шыға дүния тар екен. Көңілім әр күн илге бәхет күтті. Бәхет күтіп, ой келебін сүтті. Ішшәнләргә бәхет бар екен. Кишләр зәңгәр, таңнар ал икән. Ни шаклы дahилар дөньяга килде. Ни шаклы нәбиләр дөньядан китте. Мин һаманда эшлим, мин исән. Көнгә карап көлеп йөргән өчен, кешеләргә шатлык биргән өчен, йөрәгем яшь, күңелем шук икән. Әллә миңа үлем юк микән? Сүз әйтергә тәвәккәллек кирәк. Сүз йөрәккә ялкын үткәрә. Сүз киптерә, төп башына терәп, сүз меңнәрне яуга күтәрә. Сүз зихенне кайрый кайрак кебек. Сүз ишләрне ипли кырычтай. Сүз көрәшкә чыга байрак кебек. Сүз дошманны кисә кылычтай. Язам, сызам, язам, уйлыйм, ярармы дим. Кешеләргә файдамы бу, зарармы дим. Хурлыйммы мин, зурлыйммы мин аларны дим. Ак намусым күзен тутырып карап тора. Иртә таңда намусымнан куркып ятам. Яткан килеш үрлеп алып шелем тартам. Кишин язган юлларымны йыртып атам. Йөрәгемнең бер ярасы канап тора. Гомер итсәң төшеләнеп, күкрәк киереп,
ялган язып, намусыңа ришвәт биреп, тыштан балкып, тыштан янып, эчтән шереп, бар булганчы юк булуың ярап тора. Үзем өчен генә шигырь язам. Шигырь язмый тора алмаганга. Каләмемне ай нурына манам, агачларда яфрак шаулаганда. Айлы кичтә зәңгәр утта янам, йөрәкләрдә хисләр кайнаганга. Үзем өчен генә шигырь язам. Шигырь укыр дуслар калмаганга. Каләмемне таң нурына манам, агачларда яфрак шаулаганда. Үзем өчен генә шигырь язам. Шигырь язмый тора алмаганга. Чәчәкләрдән нәфис төсләр алам, агачларда яфрак шаулаганда. Үзем өчен генә шигырь язам, хыялымны тормыш алдаганга. Бөгелмәдем, бирелмәдем ширгә. Моңын җиңеп кайгы сагышның, тешем кысып шушы туган җиргә ун тырнагым белән ябыштым. Һәм җир бирде салсал көчен. Иркен сулыш алды үләннәр, туп турысын ярып салыр өчен алмас кылыч бирде пәйгамбәр. Балтык суларында yüzәсеңме? Сахалинда балык сүзәсеңме? Чиләбедә шуен кыясыңмы? Хәтта бузлы, салкын кытыпта туган якларыңны онытма. Бик бuyuk саң чыкты япан кырга, туган якларыңның җырын җырла, Галиябану сылу миркәм диген, тиздән кайтып җитәм диген. Хәтта бузлы, салкын кытыпта татар икәнеңне онытма. 100 кабат әйләнәм тулганам. 100 кабат кул бирәм кешегә. 100 кабат уйланам, сызланам. 100 кабат юл бирәм кешегә. 100 кабат абынам, сөртенәм. 100 кабат таянам кешегә. 100 кабат кимсенәм, алданам. 100 кабат ышанам кешегә. 100 кабат шитсенәм, шикләнәм. 100 кабат кизәнәм кешегә. 100 кабат сөенәм, хушланам. 100 кабат сокланам кешегә. Мин Такталашык авылында 1921 елның 23 майында төнлә туганмын. Шуңадыр, әй төнлә туган дип бүртиләр иде. Бәләкәй чагымда ниемнең бер сөйләгәне хәтердә калган. Янкеләр песи чыгарган чак иде. Сандугачлар сайрап тора, карлыгачлар канат кага. Менә шундый ямьле иртәдә мин чишмәгә суга төштем. Су алам дип, бер бидрәмне чишмә тирәнлегенә батырсам, ни күзләрем белән күрим, бер бәләкәй генә малай йөзеп йөргән була бит. Шул малай бәләкәй генә куллары белән чиләгемнең читенә ябышып менмәсенме? Мин аны кызгандым да, өйгә алып кайттым. Куеныма кыстырып өйгә алып кайттым. Аңа Гамил дип исем куйдык. Шуннан бирле ул безнең малай булып өйдә калды. Ул малай син инде минем үскәнем. Бар акылым, уйна. Мин бу хикәягә бик нык ышанайдым. Чишмәдә йөзеп йөргән малайны күз алдына китереп, сәкегә йөз түбән ятып, кул аяклар белән тыпырчынып, менә шушылай йөзә идемме дип, кат-кат сорап тилмертә идем. Безнең сары йорт каршында әти башка чыккан елны утырткан зур матур бакча бар иде. Ул бакчада 9 алмагач, 3 шомбырт агачы, 1 миләш, 1 иянке һәм кыйма буйлап сап-сары чәчәкле сәрүя агачлары тизелеп утыралар. Алмагач ышыгында җиргә кагып өстәл эшләнгән. Ул өстәлдә кунаклар белән сабан туй, җыеннар вакытында гына утырып чәй эчәләр. Минем ярты гомерем шул бакчада үләннәр арасында тәгәрәп яткан ал яңаклы ире алмалар эзләп үтә иде. Иң яраткан, соңыннан сагындырып төшләремә кергән урыным менә шул бакча булды. Безнең әтинең колхозга кермичә генә
айрым хуҗалык булып, үз тегермәнен тарттырып, рәхәт кенә, тыныч кына яшәп ятасы килгән булган икән. Әмма замана җилләре әти уйламаган, көтмәгән яктан искәннәр. Менә августның караңгылы яктылы бер иртәсендә без сәфәр чыктык. Уралга барабыз. Уралга. Сау булыгыз инде, Такталашы урамнары. Таныш янкеләр, таныш атлар, таныш этләр. 1929 елда 8 yaşım тулғаш мәктәпкә барган идем. Укытучы апа минем фамилиямны ишетү белән син үскәнем монда укымыйсың, бар кайт дип чыгарып җибәрде. Бәхетле балалар утырып калдылар. Киндер күлмәк, киндер ыштан, uzun ак суба, аякта шабата кигән 10 яшьлек малай Сит элемент, сыйнфый дошман булдым. Туган үскән җир кадерле дә, каһәрле дә икән. Бүген авылда миңа батып торырга урын юк. Урамда уйнап йөрергә минем инде хукым юк икән. Бу җирдән кытышкыш гаделсезлек бар икәнен 10 яшьтә белдем. Кынагаларым минем бер шамазан. Хәзер аны күтәрә алмыйм. Менә шуларның берсе менә монда ята, менә бәләкәй генә. Бу 38 елны үзем язган китап менә. Шундай китаплар шагырасы киләдер. Мине әдәбиятка мөгаен Габдулла Тукайның шигырьләре китерде инде. Шул 6 класста укыган чагымнан башлап, менә инде сакал агаранчы тырышам инде мин. 1931 елның август айы. Менә без Магнитогорскида зур баракта торабыз. Янәшәдә рус малайлары, чуаш, мордва, удмурт малайлары да бар. Иң башта мин рус малайлары белән дуслашып, бик әйбәтләп русча сүгенергә өйрәндем. Хәзер укытучы апа безгә җыр өйрәтә. Без аягүрә басып, укытучы апа артыннан кабатлап җырлыйбыз. Поплары да калмасын, мулласы да шалмасын, салып ташласын. Безнең кебек, билбегеп, безнең кебек тир түгеп эшләп ашасын дип кычкырып җырлыйбыз. Әйтерсеңләр тир түккән кешеләр кебек. Татарстаннан бик еракта, Урал таулары артындагы далада без татарча сабак алдык. Безнең кичкенә кулларыбызга Габдулла Тукай, Хади Такташ, Галимҗан Ибрахимов, Мәҗит Гафуриларның китаплары килеп җитте. Күңелләребезне дулкынлатты, нурландырды, үстерде. Бала кичкенә чагында ана телендә белем алсын икән ул. Ана телендә белеп алып үскән бала телен онытмый, милләтен югалтмый, ватанын алыштырмый. Һәр кемгә дә иң газиз тел ана теле. Анда гына сабый чакның раушан гөле. Кышкы кичтә бит кайчагында адашкандай булам да мин. Уңны-сулны шәйләмичә егылам димен. Туган телем, балкыта да барыр юлым. Күз алдымда ярылып ята кыйблам минем. Син ничек язучы булдың? Нинди китаплар укыдың? Юмор, сатира ничек языла дип бала чага гел тәнкәгә тия. Ничек язучы булганымны сөйләп бирү дә җиңел эш түгел икән ул. Без бит инде бала чакта барыбыз да түбәтәйгә ком тутырып уйнап үстек. Инде язучы буласы малаймы, инженер буласы малаймы, кымны кем күбрәк тутыргандыр, анысын кем белсен? Бер вакыт кар явыр алдыннан безнең сыйныфка яңа укытучы Риза абый килеп керде. Ул Урал эшчесе газетасында эшләгән икән. Хәсән Туфан үз күзләре белән күргән.
Риза абый әдәбият телен айрыуча яратып, жанлы итеп алып бара иде. Ул сыйныфка кергән вакытта аңа ярып әкрен генә атлап Пушкин, Гоголь, Тукай керә төсле тоелды. Безнең сыйныф балаларының язучы булу теләге уянды. Мин дә Габдулла Тукайны усарлык шагыйрь булырга теләп, кулыма моңлы саз алдым. Еллар үтә тора. Укытучы булырга теләп, Троицк шәһәренең татар педтехникумына укырга кирдем. Яш вакытта салкын баракларда торуларның нәтиҗәсе буларак минем тез буыннарым авырта башлады. Беренче курсны тәмамлап, Магнитогорскка кайтып, озак кына больницада ятып чыктым. Шундан башлап, парта артына утырып сабак укулар насыйп булмады. Металлургия комбинатына кара эшче булып урнаштым. Шай армагыз минем белән. Мин хәзер эшче класс. Сугыш башланды. Көненә 12 сәгать эшлибез. Кагаз кытлыгы. Контордан чыгарып ташланган иске нарядларны, бер яга ак иске чертежларны җыеп, дәфтәр тегеп, шигырьләр яза башладым. 1949 елның көзендә заводдан чыктым да, өстемә яңа костюм чалбар киеп, галстук тагып, Коръән калынлыгындагы кулъязма китабымны алып, шагыйрь булырга Казанга киттем. Менә Казан. Мәтбугат йортында мине беркем белми. Алдан билгеләнгән бер көнне Гази Кашшаф кабинетында бер төркем язучылар җыелды. 220 шигырь тупланган китабымны ачып, кычкырып укырга тотындым. 17 шигырь укыгач туктаттылар. Тетеп аттылар. Тәмам пычракка батырдылар. Фатирыма кайттым да, фанер чемоданымны бикләп, туры вокзалга киттем. 49 елны бик олы дәфтәр белән Казанга бардым. Язучыларны күрдем. Абдурахман Абсаламовны, Авзал Шамовны, Сибгат Хакимны, байтак кыналарын, шигырьләр укыдым. Гази Кашшаф башлык булып торадыр ул чагында. Ул чагында сын башлык Ахмет Перикай иде, ләкин ул Казанда түгел иде. Менә бик шабиттырып, тырышып укыдым. Шуннан тәнкыйтьләргә тотындылар. Ең башта тәнкыйтьләп ташладым, мин тетеп ташладым Махмуд Хөсәйн. Барысы да ахырлап чыктылар инде. Шуннан икенче көнне мин буларның берсен дә ишенмәшмичә дә, саулашмичә дә аларга бик каты үпкәләп, рәнҗеп кайтып киттем. Мен уйлап кайтып, менә бу кешеләрне мин пәйгамбәр кебек кешеләр беләдер идем. Булар бик әшәке кешеләр икән дип, һәр шигырь язырга килгән малайның башына тубып дигәсендерергә тырышалар икән булар. Шуның өчен менә утыралар икән дип, бик асуланып, үпкәләп кайтып киттем. 3 ел аннан соң берни дә язмадым. Дөнья караңгыланды. Сәламәтлек шәптән түгел. Аяк, кул буыннары авырта. Тегүчеләр мастерскойына мөдир булып урнаштым. 3 ел шигырь язмадым. Туберкулез башланды. Шигырь китабымны бастырып чыгарам дип, халык белән трибунадан сайрашам дип, 19 ел шиләнгәннән соң гына әдәбиятка килдем мин. Батып барган чакта Абзал ага Шамов белән Сибгат ага Хаким кул суздылар. Капка ачтылар, хәерле юл теләделәр.
иҗатын да яратам, проза әсәрләре дә бар аның. Гамил Афзал татар шигъриятендә кыю, үз фикерле, киң карашлы шагыйрь буларак билгеле. Чөнки 1950 елларда әле бөтен татар әдәбияты соцреализм кысаларында булган вакытта Гамил Афзал иң беренче булып шушы системаның иң төп кимчелеген, ягъни кешедән куркак кул ясау сәясәтен күтәреп чыга. Һәм ул шушы шигырьләрдә изоп теле белән тормыштагы һәр нәрсәдән курка торган, үз фикерен, күңелендә зур омтылышлар ятса да, әйтеп бирә алмаган лирик герой тудыра. Бер шигырендә ул аны исеменә дә чыгара, тун астындагы кыюлык дип атый. Күңелендә 2000 яшәүче, я булмаса күңелдә арыслан булып, кулында куян булган кеше сурәтен тудыра. Һәм моның сәбәпләре турында да уйлана. Мәсәлән, ул безнең алда аппак кара такта дигән шигырендә аны үткәнне каралтып, коммунизмга ышанып яшәүдә күрә. Әлбәттә, Гамил Афзалның бу концепциясе бөтен татар шигъриятен үзгәртә. Без инде 50 еллардан соң көчле гражданлык лирикасының барлыкка килүен, татар шагыйрьләренең тормыштагы сәяси, иҗтимагый хәлләр хакында курыкмыйча сөйли башлауларын менә Гамил Афзалның шушы концептуаль яңалыгы белән бәйләп карыйбыз. Изоп теле белән яза бит ул. Ул акыллы укучы өчен яза, интеллектуал укучы өчен яза. Гамил Афзал үзенең вөҗдан дөрестлеген яклауы белән, курыкмыйча хакыйкатьне әйтеп бирүе белән татар дөньясы өчен алтын бизмәнгә әйләнә. Безнең алда опа, кара такта, фәлән шырны үтәбез, юш борыннарны тарта-тарта үткән заманнарны тетәбез. Үткән заманнарда гына булган ахмаклар һәм кара эшлеләр, ярлыларны мыскыл итеп торган кан ишүче бозык кешеләр, әшәкелек, алдау булмый торган саф, бәхетле тормыш корырбыз. Туры юлдан гына барырбыз без, конфет кына ашап торырбыз. Якты киләчәккә килә, нидер тузды, нидер яңарды. Үткән заманнарны сүгә безнең хәзер чәчләр агарды. Хәзер безнең акыл керер чаклар. Сакалымны сыпырып уйланам. Кемдер безнең заманны да мактар, кемдер сүгәр әле бер заман. Бер җитәкче өстән хәбәр итте. Сәйфетдинов, артык шапырынма. Ревизор ди синең янга китте, саклана күр, Аллаһ хакына. Бик мәслихәт булды. Алдан белгәч, алдан күреп куйдым чарасын. Куйрыңа китереп баскач кына тыз-быз чабып куя барасың. Иреле-ваклы барлык хаталарны кагаз белән күмдек пөхтәләп. Сводкалар, протоколлар, акт, приказлар яздык дистәләп, МТСым сәгать кебек эшли. Büyük уйлар килде башыма, сиберттереп куйдым һәммә җирне, көлеп тора һәрбер машина, 100 ел яткан шүпне көрәп түктек, кымнар сиптек, тәртип хилафсыз. Кабинетта утырам, идеальны, хур кызыдай, пак һәм гынахсыз. Ревизорны әйтим, нәләп төшсен. Ашмады бит шыңга гамәлем. Күттем, күпме михнәт чиктем. Эшем генә китте әрәмгә. Килмәде. Кошлар абзарында ата күркә, эш турында ялгыш фикер йөртә. Кабинетта утырып кич һәм иртә телефоннан сөйләп гомере үтә. Мин җитәкче, үзем беләм диеп, кабарынып йөри түшен киереп. Тәрәзәдән карый, чәчен тарый, абзар ремонтлауга салкын карый.
Секретары ана үрдәк бике белән көндә театрга китә. Премия яза. Кемгә дисең? Секретарьга, матур күзләр өчен. Җитәкченең эшен тәнкыйть итте, киртә өстенә менеп әтәшеттин. Коллегалар! Безнең ата күркә эш эшләми, фақат күзлек сөртә. Тавыкларга җим табагы сорап язган заявкабыз айлар буйлап сукны астында ята. Иптәш Тити җимне җирдән шупли, кәрики. Сүз алды каз. Эшләр начар бит. Күп салгалы иптәш начальник. И кычкыра безгә, и акыра. Авызыннан исе аңкып тора. Матур гына хатына була торып, ана үрдәк бике белән моральсызлык, җимерек абзар, һаман ярыгулак, кыйгак. Икенче көн. Приказ. Саботажник әтәшеттин белән ата казны эштән куарга. Биби тавык белән биби казга яшь кияүләр итеп дәртле язда Карга иптәш белән Шәүкә иптәшне куярга. Кышлар начальнигы ата күркә, секретарь, ана үрдәк бике. Селтер суюлында киенде шиләкләре, ләпердәшә су буенда талларым тирәкләрем, дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем. Алма булып алга төште иң изге теләкләрем, туган як бизәкләре, талларым тирәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем. Шелтер суюлында киенде шиләкләрем, ләпердәшә су буенда талларым тирәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем, талларым тирәкләрем дип үзенә үзәкләрем.
хәбәр булды. Кемгә кайгы, кемгә шатлык. Килә безгә башкаладан олы башлык. Шушы елны, фәлән айда, фәлән көнне җыебрак йөрү кирәк итәгеңне. Шакырларны асфальт белән күмеп куйык. Күренмәсен тишек ярык, авыш кыек. Калганнарын йөкләмә һәм вәгазь белән, томаларбыз цифр белән, кагаз белән. Ей тотындык себерергә урамнарны, буяп куйдык капкаларны, кыйбаларны. Сикәлтәләр төзәтелде, тигезләнде. Шәһәребез матурланды һәм бизәнде. Килде кунак. Эшләпәле, макинтошлы, ияк кагып исәнләште кырыгына. Без аны күрегез дип безнең эшне комбинатка алып киттек турыгына. Кунагыбыз бик әдәпле, тыйнак, горур. Заводларда карап йөри тимер томыр. Без байлар 100 кешелек банкет залы җиһазладык шаккаттыр өчен аны. Таш бәгәрдә иреп агар бу ямнәргә. 40 төрле коньяк өстәлләрдә. Полякныкы, әрмәннеке, гарәпнеке, көмеш кагаз, алтын мөхер, капрон бөке, шампанский ликер фәлән ансын-мынсын, bir стакан ішуіле күзе тонсын. Шундай иттеріп әзірләдік үстәл үстін. Хуша кетсін, әрләмәсін план үшін. Ұжмақ итіп көрсін әйді дүния yüzін, күрмәләнсін әйт алмасын шілтә сүзін. Үстәл тулы абрикослар, лимон, yüzüm. Инәдә кәр урын жоқ, мына ике күзім. Тауық иті, үрдәк иті, уян иті, шашлық итіп қыздырылған балан иті. Кипкен балық, әстірханда жилләгәнін. Тығынсын, көрсін әйді көрмәгәнін. Бұлсын хаким, бұлсын халим, бұлсын надан. Көңіл болу, хәтір қалу бір қалжадан. Құдырат килә, құдырат китә бір қапқадан. Икра білә кита қайтарттық Камчаткадан. Бар да әзір, мәжліс ямын кішәйтірге. Кімге қайша нәрсә дейіп тос әйтірге. Кәйфләрні күтәрірге бақал тұтып, әзірләнді 7-8 қайнарны тоқ. Сізнің үшін минем жаным фида дейсін. Бірәрсінің қатынына қолы дейсін. Біздің үшін қибаттағын көріп қалу зор кішінің қызғаныш һәм дурак шағын. Халық тулы шул ұжмаққа кірді қунақ. Өзі жабық, өзі қырыс, өзі тайнақ. Иптәшләр, ашық, бір решсіз дейіп, бір стакан салқын кефир алды сұрап дурак. Үріліп алды 2 тілім қара икмәк, ауыз шитін яулық білән сүртті ипләп, ішләпәсін сұра макинтошын киіп, оңыштылап шығып кетті рахмет дейіп. Мұрдар кетті, қарап бұлдым, янды кеше, шәпрешлар елап қалды сөйленмеше. Мына шуннан соң, өзің ойла оңына солына. Нешек іспес әйтірге қазір 10.000 сомны. 20 ғасыр, фән техника шыры, таш урамнар тақыр, кул қысулар қыры, синтетика шыры, кулға кулай кебек, неон лампылары ясалма ай кебек. Кәғәз шәшәк тұтып, ясалма дұс келі. Ясалма шатлығы көңілге хуш келі, темір сәләмәтлік, шаблон оңаш тілі, синтетик күлмәгі, синтетик хис кеби. Біз уйдейбіз кебек неон яқтысында, барда ялған кебек, бик оқшаған шыңға, оқшаса да шыңға синтетик хис шиклі, көңіл пұшмағында сәрлі сандық беклі.
Ясалма күн істе, ясалма йын істе, ясалма süt олда, ясалма дәрт қанда. Яңартылған никах, ясалма ихтибар, ясалма сықлану, ясалма ақсымнар. Ясап қойған бүйір, тігіп қойған ерек, ұрлап алған байлық, сұрап алған бүлек. Ясалма елмаю, ясалма ихтирам, ясалма шаққатып, исім кетіп тұрам. Бақыр тамыр буйлап сірлі қыдрет аға. Робот шахмат ойнай, робот шиғыр яза, робот доклад сөйлешә фикерлер таба. Ғалимлер елмая, наданлар қол шаба. Синтетик тіш қойдым, синтетик шәш өрем, синтетик міндерде синтетик тіш көрем. Лазер мені тишеп, қоя пластмас ерек, ашыдар өшіп, елмайырға керек. Ялғаулы кірфеклі яғымлы ес күлі, емлі жәйлер өтті, яңғырлы күз күлі, резин күпшә білән Şayan şın kile, indi alda bulmay, tabiği şın kile. Kerekler гадәттә җитди була. Гадәттә клоуннар трагичный була, усаллык бар. Биография иҗатка чыга әлбәттә, ләкин гадәттә юмористлар үзләре юморны аңламый. Заманында мин тарихи темаларга тотындым, һәм Сөембикә дигән роман язып ташладым. Аннан соң Сибир ханының иң сөекле хатыны Сүзгәбикә турында хәбәрләр бирдем. Аннан соң Габдулла ханның сөекле кызы Гайшабикә турында басыла торды, күрәсең бу Гамил Абзалга ошамаган минем әсәрләр. Бер заманны карыйм, җитди партийный гәзитәдә миңа эпиграмма, пародия чыга. Әле нинди генә үтергеш пародия. Ханбикәләр тирәсендә бик шуалма Батулла. Ханбикәнең яңаклары алсу алма Батулла. Алар яратса да сөймә. Безгә пар түгел алар. Киндер штаныңны кидә, ат җигеп колхозга бар. Менә шушындый бер кызык әйбер чыгарды име, үпкәләдең дип тә сорыйлар. Юк, Гамил Абзалга үпкәләп булмый, чөнки ул үзенең сатирасында әдәбиятка ярдәм итә торган иде. Һәм дөресен генә әйткәндә, миңа бу әсәрләрем өчен Тукай бүләге дә эләкте. Димәк, Гамил Абзал үзенең сатирасы белән миңа Тукай бүләген яулап алып бирде, чөнки өстәгеләр бөтенесе дә шушы эпиграмманы укыганнар. Башкортстанның Шәрип авылындагы туганнарымда авырып ятам. Тәндә корга шукырлык ит юк. Сул аякка басып булмый. Сызлауына түзәсең инде. Кеше түземле икән ул. Кул язма шигырь китапларым алтау булды. Күрәсең, хәзер миннән рәт чыкмас. Хәзер үлсәм дә ярый дигән уйлар керә башлады башка. Авыл артындагы урманда өздереп сандугачлар сайрый. Кәкүкләр кычкыра. Җиләс иңгер-меңгердә лапаслар түбәсеннән ай калкып чыга. Клуб яныннан яшьләрнең шат авазлары, кычкырып көлгән, җырлаган тавышлары ишетелеп тора. Яшьләр гармон уйнап узалар. Мин түшәмгә карап ятам. Şiremlerge şerge şerimi uramda yürüymen min, uramda yürüymen demin, berrevne kuzlim demin, yüreğimde hiç düşünmim, siyemde simim demin, siyemde simim de huzum yatlarga da birmim min, yüreğimde hiç düşünmim, siyemde simim demin, siyemde simim de huzum yatlarga da birmim min, siyemde simim de huzum yatlarga da birmim min. Sidenimden sirlerim var, sirlerim sirleşmeymen, sirlerimle sirleşmeymen, kuruşkeş endeşmeymen, üzdeklerini üzerim yar, üzdene sizdirmeymen, üzdene sizdirmeymen de üzümden bizdirmeymen, üzdeklerini üzerim yar, üzdene
Yalındırmıyor similer yüreği yansın eli Yürekte yansın eli Kumerge kalsın eli Urese de uktırmime Uzine alsın eli Uzine alsın eli de Uzime alsın eli Uzine alsın eli de Uzime alsın eli İlle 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 le İlle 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 le İlle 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 le Uzine alsın eli de Uzime alsın eli Uzine alsın eli de Uzime alsın eli Бұлай ғына кету ярамай. Егетлік түгіл. Юғалтасы да нарың жоқ. Тағын бір талпынып қаралы. Тағын бір талпынып қаралы. Мен зәхәрленіп, усал елмайып тартқалашырға тұтындым. Тішні қысып, жан ашысы білән тартқалашқанда, меңа ердемге келділер. 1955 елінің күзінде Совет әдәбияты битләрендә минем бір юлы 9 шигырем басылып шықты. Мен иркен сулап қойдым. Инде шығып барған жан кире кіріп, дүнияға 10 тырнағы білән ябышты. Мен яши башладым, йөри башладым. Инде иркенләп, йылы-йылы, күлә-күлә яза башладым. Күн-түн. Шәриф ауылы миңа бик күп нәрсә бирде. Тұрмышқа мәхәббәт, шытылдап тұрған тупасырақ юмырлы халық тілін, тема сюжетлар бирде, собырлық бирде, илһам бирде. Мен аның исемен, Гамил Абзал деген исемне шул мектеп елларында, менә шушы китап шыққан елларда дип уйлара кирәк, 68 ел менә шыққан китап, 69 еллар. Мен беренче сыйныфка кергән еллар бу. Аның инде пафослырак теге җырлар инде, кызыл гөлләр дип әйтүе. Ләкин шундый рәхәт менә шундый матур теге җырлап тора, аны шигырь җырлап тора, җитмәсә. Аны сөйләүчеләре шундый килештереп җырлыйм. Менә без балачагаларда, мин балачага булып эреп утыргач инде менә шушы шигырьдән инде. Әле шул арада бу бит әле Гамил абыйның җырлары шунда үрелеп бара шулай булганда. Менә ул шундый заман. Менә ул шыр Гамил абый шыры иде. 69-60 еллар, 70 еллар шыры Гамил абый шыры. Минем бүгін көндә әйткәндә инде бу минем рухи остазларымның берсе, һәм иң беренчесе дип әйтсәм дә була. Бу үзе Гамил Абзал Тукай булам дип үскән. Менә кеше әйтәләр бит. Максат куярга тиеш кеше. Максатын куйса, ул максатына ирешә, хыялына ирешә диләр. Ул чынлап та мин Тукай булам дип үскән кеше. Мин Тукай булам дигән. Һәм ул Тукай дәрәҗәсенә җитмәсә дә, үзе менә дигән зур әдип, зур шагыйрь булды. Аның остазлары минем белүемчә берсе шул Тукай, аның чын мәгънәсендә менә ул шул аның юморы халыкчанлыгы каян килә, Тукайдан килә, һәм әлбәттә икенчесе Бабиштан. Шәйхзада Бабишны бик үз иткән ул. Аның менә шушы сатирасы, юморы Тукай белән Бабиштан чыккан менә шушы китапларның килеп чыгуы, менә шушыларның икесенең кушылмасыннан килеп чыккан дип әйтергә була. Гамил Абзал авыл бер авылның гына алыйк. Аның авылында бер авыл гына да түгелдер. Аның галерея, типлар галереясы, авылның кимигенә юганда Сабирҗаны да, Сәрвәрәтдине дә андаймы? Тагын әллә кемнәр анда шул Әсмәбикәләр кимигенә юганда менә шушы китабының карасаң да ул авылның һәрбер типлар бик күп анда. Хәзер уйлап торам мин, Роберт бабайлар, Ким бабайлар, Фән бабайлар, Кайл бабайлар турында шигырь язарга кирәк бит инде. Ничектер менә ул менә дигән сатирик шигырьләр килеп чыгар икән. Бүгенге заман исемнәр белән бәйле исемнәр әйме. Нинди генә исемнәр юк безнең әбиләр мәсьәләсендә дә анда. Шул ук Илвина әби дип анда әйме. Авылда бит хәзер шушындый әбиләр, шулар бәйле булачак бит. Шулар килде, шулар безнең заман килде бит инде. Шул Лимон бабай дип әйтеп җибәрсәң, Лимон бабай ничек хәлләр дип әйтсә, ну нишләптер татар юморы безнең ныгып калкып чыкмыйча калып тора ул һаманда. Татарның юморы бар аның үзенең, менә шушы мәзәкләрендә аның юморы, үз мәзәкләрендә, үзенең арасыннан чыккан мәзәкләрендә, авыл мәзәкләрендә. Беренче китапның чыгуын туй көткән кәләш кебек түземсезләнеп көтәсең, җан атып көтәсең. Ул китап чыккач, ничек итеп җирдән тәпиләп йөрүмен, ничек очып китмәм дип уйлыйсың. Ниһаять, беренче китабың чыга.
Bir de aşıp gitmişsin. Сиңа түртіп күрсәтеп, әнә фәләнев бара. Күреп калыгыз, аның китабы басылып чыккан дип, бер дә артыннан чапмыйлар. Ниһаят, 10-нчы китабыңда чыга. Анысында туй көткән егет сыман сарыгып көтәсең. Күзләрең белән иркәлисең, битләрен сыйпап сөясең. Китап бит ул синең тырышлыгыңның һәм газапларыңның нәтиҗәсе. Күпме жан җылысы сыйган аларга. Китап бит ул синең балаларың кебек. Алар күбрәк булган саен сиңа рәхәтрәк тә, кыенрак та. Чөнки җаваплылык арта. Җилләр исә, гөлләр үсә, еллар уза. Йөри эшли тимер туза. Bir вакытны каршык була матур кыз да. Бар нәрсәгә вакыт хуҗа. Вакыт хуҗа. Тузаны чырып ничә мең ел үткән. Иске канун, таш, тәхетләр чырып биткән. Яшәү кеше. Акыл белән сөю калган. Жан тетрәнеп, сөям бәгърем дию калган. Яздым шигырь. Мөхөр белән беркетмимен. Шубха килә. Хаклымы мин, хаксызмы мин? Кыю карап горур ычкан беркетме мин? Арып талып аксап килгән атсызмы мин? Күшә агым суда ярга кага. Офык тулып бер туктаусыз болыт ага. Шуңа карап тыныч кына әйтә күңел. Җырла. Ләкин бер нәрсәдә мәңге түгел. Аяз күкләр, зәңгәр күләгәләр, дымлы хушис китерә таң җиле. Гөрләүкләр ага, күкләр зәңгәр, юк, үләсе килми яз көне. Җәй уртасы, арыш сиркәләнә, кышлар сайрый яшел куакта, яфрак белән яфрак иркәләнә. Юк, үләсе килми бу чакта. Киң кырлар кышка әзерләнә. Сары яфрак кыя урманнар, киң офыклар карый тәрәзәңә. Юк, үләсе килми туганнар. Кышкы иртә, зәңгәр көртләр ята, җил тынмаган, дөнья тынмаган. Бөртекләп, ак кар яуган чакта. Юк, китәсе килми дөньядан. Яратам мәхәббәт имәнне, бодайлар башларын игәнне, ярсулы елгалар агышын, ямансу күзләрнең сагышын. Яратам яшел үләнне, каеннар шаулаган төннәрне, күгелҗем болытлар акканын, тезелеп торналар кайтканын. Яратам яңгырлар кыйганын, таңнарда үзәннәр томанын, кешенең көзгедәй намусын, хыялый кичләрнең айлысын. Давыллар дулаган төннәргә күңлемнең сагышын бушатам. Тып-тыныч тымызык көннәрне тынчыган күлләргә охшатам. Дөньяда мең кабат сыналган акыллы сүзләрне кабатлыйм. Ялганның алдында сыгылган ялагай ирләрне яратмыйм.
ötken jirlerinin Gül Meryem Maturlığın üzüne ceyhan Gül Meryem Kılınlarına üstüne koyda Gül Meryem Armutlu uğramdan dinleyem Sınısken avul kızı ile kızı Sandıgaşlı dağlarının yıldızı Gül Meryem Şimdi kurgem mine mirgem Gül Meryem Zeylevlerde küttü kuda Gül Meryem Güller üstü bir beylem Gül Meryem Gözlerinde sayalığı sattısın Yüzlerinde tamburunum yaptısın Gül Meryem Kuzun alımı kolundağı güllerden Kuzun alımı kolundağı güllerden Тұра да бір көршім сұрау бере. Сен не үшін шиғыр язасың? Уле шиғыр язасың да талушканы көп баласың. Сен тырышып қонақ артырсың, матурларсың инде дүнияны. Киіміңде әлі кім түгіл, бүрегіңде ескі модылы, мәсхәрелеп күліп үстейіптір. Дан керектір сеңа мұғайын. Ахмақларының ихтирамы керек, мақтаулары керек күн сайын. Ярындайда тырышқан бол, шуңа қарап кісәң сүйінсе. Мен машинада жүрейм, шағирлерден шәбірек тұрам, шофер киімше. Замананың ыбыр-шыбырына қарап тұрып көңіл киінсе, мен тұрмышының тупас шығырына шиғыр білән суғам өзімше. Yıllar yemin көріп көңіл жырлай, мен ғұмірні жырлап өтуші. Бүрік іске жайсыз дейіп тұрмай, ғұмір yemin ижат етуші. Кең иділдей ташып yılлараға, гүл үстіне гүллер тамасы, көңіллерге изгі илхам салай кішілерінің яқты қарашы. Мен ішлеймін яқшы болсын дейіп, файда болсын дейіп қалқыма. Мен ішлеймін ялсыз, янып кейіп, өлшәмеше қызмет хақына. Ойларымны, хисләремне түйеп, юл артыннан юллар тізілсін. Замандашның қойнар йөрәгендә күзләремнең нуры түгелсін. Түгелсін дә, шытсын шәшәк булып, ис китәрлек, хайран қалырлық, иман булып, күңелләргә сулып, дөньяларга ташсын матурлык. Киләчәгем, илем, халкым диеп, кылычны кылычка урырлык, кылыч кисмәс кырыч калкан булып, йөрәкләрдә йөрсен горурлык. Хисләр булсын күкләр кебек биек, тойгыларда нәфис гүзәллек, фикерләрдә диңгез кебек киңлек, йөрәкләрдә шигъри гүзәллек. Күңел кирләнсә дә, кием кирләнсә дә, күңел аппак, ялкын итеп кыска гомерне. Хыял белән киләчәккә атлап, сезнең өчен язам шигырьне.
Hürmetli tamaşaçılar, 15 minutluk teneffüs.
Аның шигырьләрен инде 45 ел буе машинкада бассам, ул үзе сирәк басадыр иде. Аны басканчы дип үзем бастым инде. Ул шигырьләр җырлар үткән саен жаңарып тора. Истәлеге белән, әйтер сүзе белән. Бу шигырьләр түгелләр чыннан да. Кайсагында менә күңелләрне үзеп куясың, шундый. Бик яратам мин аның ижатын, хөрмәт итәм. Гомер бизәкләре мул хыялда, тирән уйлар йөзә күк томанда. Бу басулар, бу болыннар ямле, бу дөньялар ямле. Син булганга, шушы җирдә туып үскән чәчәк, көмеш таңнар сиңа нур сибәчәк. Бу дөньялар матур, син булганга, өмет тулы бүген һәм киләчәк. Урман аланында, күл янында, кызыл алма тотып кулларыңда, син көләсең шаян баласыман. Син оҗмахтан чыккан һавасыман. Җир бәхете нурлы күзләреңдә, толымнарың төшкән тезләреңә. Ояласың тәнең аклыгыннан, агачлар һәм кояш шатлыгыннан, кулыңдагы алмаң кояш кебек, кояш кына сиңа юлдаш кебек. Кулыңдагы алмаң йомгак кебек, язмышларны урап куйган кебек. Бәхетле һәм түгәрәк булсын дип, алма кебек бәбиләр тусын дип. Күз карашың җылы назлар сырап, зиһеннәрне ала нурга урап. Үзең гади кебек, үзең серле, дулкын төсе кебек, төрле-төрле. Изге дә кебек син, оятсыз да, гөнаһлы да кебек, гөнаһсыз да. Күзне чагылдыра серле кешең. Мин яратам сине шуның өчен. Җилләрдә тынган инде, күлләрдә тыман инде. Синдәге кылак күзе нуры, әлли-бәлли былбылы. Әлли-бәлли, әлли-бәлли, әлли-бәлли былбылы.
Равил Файзуллин бүгінгі күнде Тукай ижатын давам еттірушілерінің бірсі һич шексіз Гамил Авзалды. Бұл тематик яқтан да, жанр яғынан да сизіле. Мәсәлән, Нәқи сәнбәткә бағышлап язылған шиғырлар циклынан шундай юлларны оқибыз. Мен бұл жерде төплі хожа туған. Рәхмәт әйтіп алдым әзірні. Тукай бабиш құлы сипап узған һәр шешәге миңа қадірлі. Миңа илләр, йыллар сірі ашық. Түсін таным ақның, қараның, дахиларның иң башына басып, zaman үрләріне қарадым. Хан заман баттал. Әгер дә миңа син қалған ғымырыңны Робинзон Крузо кебек япа-ялгыз яшәячәксең. Сиңа ни бары 2 шагыйрьнең генә китапларын алырга рөхсәт итәбез дисәләр, бер сулышта уйламый Тукай белән Авзал исемен әйтер идем ди. Миргазиян Юнус Тукайга якынаюның һәр мигдары, һәр микроны шексез кыйммәткә ия. Татар шигъриятендә Тукайга якынай алган шагыйрьләрнең берсе дип Гамил Авзалны атасам, һич ялгышмам шикелле ди. 1977 елда Айлы кишләр һәм Борылып карадым циклына кергән шигырьләр өчен Гамил Авзал республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лайык була. Яндырырдай, көйдерердәй көлү кеше, безнең кулда иң дәһшәтле корал төсле. Бер нидән дә курыкмаган таш күңелләр хур булудан куркып кала куян төсле. Бу дөньяда дускайларым хаклык өстен, кыргыйлыкның калдыклары үле бетсен. Явызлыкны, яманлыкны күрү белән яндырык без, көйдерик без көлү белән. Баш төзәтеп ара тирә, баш авырткач ава түнә, бригадага эшкә итергә урам буйлап ахун килә. Капка бикле, тәрәз ачык. Алиса басу ачык. Тәрәзәдән кул күренә, стаканы мул күренә. Фанидын яшы бетмәс, күңел ашар шаккайымдый. Тәнгә сихәт, тотып җибәр апайымдый. Авыз итеп ара тирә, ахун килә ава түнә. Капка бикле, тәрәз ачык. Латибага басу ачык. Ахун малай сүгенмәди. Чыгып булмый бүгенгә ди. Авыз итеп ара тирә, ахун китә ава түнә. Капка бикле, тәрәз ачык. Шакир ага, басу ачык. Кунак җидем өем тола. Бүген бездә бәби туя. Чыгып булмый бүген генә. Тотып җибәр берне генә. Авыз итеп ара тирә, ахун килә ава түнә. Капка бикле, тәрәз ачык. Сара җиңги, басу ачык. Вакыт юк ди апайым. Товарымны сатайым. Самагоным шәп диләр. Әйдә, бер стакан тотып җибәр. Авыз итеп ара тирә, ахун китә ава түнә. Урны белән, җире белән, җиргә ятып, борны белән ахун җыклай. Тәмле төшләр күреп, төрле мәзәк эшләр күреп, имеш аңа сөйенә, Мәскәү абзаң медаль бирә. Малай туды безнең нинди шатлык, икебезгә уртак бәхет таптык, үстерәбез аны избез китеп, өф итеп, егет үстерәбез туган илгә, мондый асыл егет бездә генә, тирбәтәбез йоклаганын көтеп. Öf ite
идем ефек аңағына, кәмлі татлы нәрсе тамағына, кәпиері башты аңағына. Тыптыр идеп, Еге түйсе бұйы есі арта, бәбі шағы қалды инді арта. Күн диванға ядып қазбек тарта, пaf-пaf итеп, пaf-пaf итеп. Әнни давай минем битне юдар, әнни давай миңа шевлет кидер, әнни давай папиросқа егер. Тыптыр итеп, тыптыр итеп. Еге түйсе бұйы есі арта, бәбі шағы қалды инді арта. Күн диванға ятып қазыбек тарта, пaf-пaf итеп, пaf-пaf итеп. Уқырға жибердік бармы янда, біздің сүзні қалмы иске санда, коньяк ішсе қазір ресторанда. Ғылт-ғылт итеп, ғылт-ғылт итеп. Фикалаттар білен брендік асый, ақша сұрап бізге допрос ясый. Бермей тұрсаң қазір қинап баслай, дөп-дөп итеп, дөп-дөп итеп. Dünyada şunday bir bit, janrlar bek көп bizde, lakin satirik yazışı деген status yok. Bir koyda da, onda resmi rövüste status yok imi. Onun maqtalı ismi de yok. Mine Tataristan'ın satirik yazışı деген maqtalı ismi de bulalmay. Halı özü koya bu isimni mine. Kızık biteymi. Halı özü saylap koya şu isimni. Hem ol bek sirak kişilerge lakin anday. O satiri деген janr rehatten tuğmagan iken. O mihnetten tuğan iken malay. Fatih Amirхан ғұмыр бойы Коляскада yaşagan emi. Abdullah Toqay'ını bilemiz. Ne halde yaşagan emi. Amil Abzal'ın da bit. 30 yaşından evet ayaksız kalgan kişi. Fenisi Yarulin armidan 20 yaşında koyta. Ağıl gül yumur eserleri yazaydı. Amil Abzal'ın tağın bir detal var. Motoruna emi. O SSSR'ның tarixin şuşa şiiri filyetonlar bile yazgan. Tarih bir zor bizning. Nersegine yazılmagan emanda. Nindigine materyallar yok. Romanlar, povestlar. Ağıl şuşun şiiri yol bile yazgan SSSR tarixin. Mana bütün kimçiligi, bütün kulegasi, bütün defekti. Nindi hem azgina kireşek ne de kurezesilik etken olayım. Hazır azgina nerse kıyıga veretseng da sutqa berem diler emi. Şunduk, sutqa gına berem diler. Har bugungi satira da şunday gına. Bugungi satira o qaydır hüküm zallarına reportaj emi. Ol hazır bugungi satira bizning kriminal seriallardagi epizodlarına ol satira tuguruyundalar. Gamil Abzal'ның icatı bütünley tügereklep bitirmesey satira janrın akırıngına bizim kalemler şımarsaydı, yazışlarımız ezrek kıyılansaydı indi. Çünkü satira ol sanitar janr, ol gül kirek bizge. Tatar tilin saklov hem üstürü yıllığı dip ilan ettik emi. Eğer Gamil Abzal isen bulgan olsa, olana tüzetü kirtiriydi. Tatar tilin saklov, üstürü gasır etip bilgelik jigitler diyariye. Eytir yolu soydık. Lotareyga Volga falan atsam bayırmın deyip korkam. Şaytan koşup kıyık yolga ketsem tayırmın deyip korkam. Zamanadan artta kalığım var. Üst 90'ın. Ey, nadan bulup görünüden korkam. Biraz nutuk tutsam. Korkak bulup görünüden korkam, süzsüz güne tursam. Takır yolga şaşırıp çıkar idim.
тапталудан қорқам, мәшәқәтсіз язмыш сырар едім, аш қалудан қорқам. Дұрыс яшим мекен деп шикләнеп қоям. Іште шүбһә туа. Мин қорқытып, қырып, дүния қуам. Қорқу мені қуа. Екшембі күн нұрлы ертеді, қима бұйларында күлеге. Әсмәбике келе ұрамнан, оң қолына тұтқан шимадан. Әсмәбике, жаным ақирет, біздің үшті сыға не керек? Бұл шимадан неге құлыңда, қызыл гүлдер себейм еліңға. Балақайым, шықтым күйеуге, сіздің үшті тұрған біреуге. Яқты болсын әсмә ойларың, құтлы болсын жаным тойларың. Дүшәмбе күн нұрлы ертеді, құйма бұйларында күлеге. Әсмәбике келе ұрамнан, сол қолына тұтқан шимадан. Әсмәбике, жаным ақирет, орқышта сыңа не керек? Бұл шимадан неге қолыңда? Ол сөгілдер себейм еліңға. Сіздің үштан қойтан біреуден. Оңмадым мен достым күйеуден. Күйеу түгіл, жирен олаша. Менің білен күнді талаша. Сишәмбі күн нұрлы ертеді, құйма бұйларында күлеге. Әсмәбике келе ұрамнан, оң қолына тұтқан шимадан. Әсмәбике, жаным, көз нұрым, қайсы яққа тұттың бұл елің? Балақайым, оңаш бұл жайды, көрші ауылға шықтым күйеуге. Күйеу түгіл, егіт сұлтаны, кешен көрдім мен аны. Егіт түгіл, пішкен жер-жілік, оқ бәқітлер тілі, ақирет! Яқты болсын әсмә ойларың, құтлы болсын жаным тойларың. Бірер атна инде бұл жерде, келем болып тұрдың әр үйде. Пәнжішәмбе нұрлы ертеді, құйма бұйларында күлеге. Әсмәбике андыр яғынан, қайтып келек көрші ауылдан. Әсмәбике, жаным ақирет, бұл ауылда сыңа не керек? Балақайым, көңілім шатлығы. Күйеу түгіл, әдем ақтаға. Анасы, обыр, ождаға, менің білен күнді талаша. Қайтым әлі алма кесегім, бәдірі сейфиінде исемім. Біздің яқта шықмай біреуде, отнасына 6 күйеуге. Ғымыр досты, даими яр керек, Әсмәбике жаным, ақирет. Şişme buylarından o
Minнен 20 яшькә өлкән язучы булса да, без аның белән бик якын дуслар идек. Безне нәрсә дусата? Чөнки ул да, мин дә үзебезнең шаян шигырьләрдән үзебезнең язучыларга багышланган пародияләр язып, шаянда тегелдәмендә бастыра идек. Һәм һәрбер шигырыбыз басылганда, шул хәл шатланып бер-беребезгә шалтыратып, шырык-шырык көлә-көлә бер-беребезне котлый торган идек. Бер вакытны безнең яшь шагыйребез Мөдәррис Әгъләмов минем турыда пародия язган. Ул булай: Рәхимсез Гәрәй Рәхим бу, шын исеме Гөргөри, 3 тиенлек китабы бар, и пычагым Гөргөри. Шушыны язганда бер мәлне миңа Гамил Абзал шалтырата, ул чакта Әлмәттә яши иде. Шалтырата һәм шырык-шырык көлә-көлә. Синең турында битте, Мөдәррис Әгъләмов ди, бик мактап сине ди, зурайтып ди, шигырь язган ди. Мин инде әзерәк борынымда салдым, теге пародияны мактаган булып, Гамил абый миннән көлә янәсе. Бираздан Гамил абыйның бер шигыре чыкты. Шул шигырьгә тоттым да мин пародия яздым. Ул менә булай. Аның шигыре 4 еллык шигырда 4 еллык пародия яздым. Элек шайтан күренеп йөргән диләр. Хәзер инде шайтан үлгән диләр. Ялгыш алар, яши шайтаннар. Менә миндә личный шайтан бар. Дигән шигырь язган да бу. Мин моңар пародия язарга булдым. Аны булай дип яздым. Гамил Абзал менә дигән шагыйрь аны бары тормыш аздырган. Яхшы шигырьләрен үзе язган. Калганнарын шайтан яздырган. Мин көлеп тә җибәрдем. Ул тып-тын тора. Ул үзенә шаянлыкны кабул итми иде. Безнең юморист язучылар үзләре шул хәтле шаян шигырь язсалар да, үзләренә пародия язсаң, бер дә кабул итмиләр. Шулай итеп, безнең сөйләшү булды. 1931 елда Кулак гаиләсе дип куылганда Арифка нибары 10 яшь була. Ул туган җире Актаныш районы Такталашык авылына шагыйрь булып танылгач бары бер мәртәбә 1959 елда кайта. Гәрчә монда кайтып төпләнергә хыялланса да, ләкин җирле үзидарәнең моңа каршы килүе, күрше абзыйларының берсе "Кайттыңмы? Кулак калдыгы" диюе әлеге хыялның тормышка ашмауына сәбәпче була. Мылтык белән куган идең мине, мөлкәтемне талап туган ягым. Сөргернәрдә каргамадым сине, ватан дип сагынып кайттым тагын. Байымагансың син безне талап, кызыл талаучылар үлгән инде. Менә йөрим туган җирне карап. Туган авыл тәмам белгән инде. Наҗар Нәҗми, французларда шагыйрьләр авылларда туалар да, Парижларда үләләр дигән әйтем бар. Вакытында мин Казанны Татар Парижы дип атадым. Гамил Абзал Шәриф авылыннан Парижга яки Казанга килмәде. Әлмәттә тукталып калды. Ул заманнарда Язучылар берлегенең Әлмәт бүлегендә гаять талантлы, әдәбият һәм телне кайгыртып яшәүче әдипләр тупланып яши. Әлмәттә чын иҗат кайный. Менә Совет чорында сатира чыбыркысын шартлатып иҗат итү язучылар өчен кыюлык кына түгел. Батырлык дисәң дә бик урынлы булыр. Ул заманнарда Гамил Абзалның ачы сатирасын сәхнәгә чыгып сөйләүчеләр дә берән-сәрән генә була. Шуларның берсе Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил Шәрәфиев.
Башында Гамил Абзал шигырьләрен күп укып йөрдем. Теге кисәдә җитмәгән кисәгә акча тутырдым, шуның белән яшәдем, ашадым. Хәзер нәрсәдән башларга икән? Менә монда бер яшь кенә җегет утыра, шуңа киңәш белән башлыйм әле. Гамил Абзал киңәше. Үсә торган кадр булып күренү өчен, синең хакта аллы-гөлле фикер бирсен. Үзегез пай, буйы зифа, төсең шибәр, тегермәнгә телең белән төтен җибәр. Һәр вакытта шәшрәп чыгып нутык сөйлә, саннар кушып, кагаз фәлән тутып сөйлә. Яхшы димә, начар димә, упшы сөйлә. Кулларыңны бутый-бутый купшы сөйлә. Укып чыккач, җафа чигеп эшләп йөрмә. Җайлашыным, рәхәт яшә, нужа күрмә. Җитәкчеңнең җылы кулын тоеп кына, тирән йомшак креслода уеп кына. Бу дөньяда кимчелексез кем бар дигән? Кирәк чакта әвәли бел филдән чебен. Уңышларны барлаганда уңайдан җил, кирәк чакта әвәли бел чебеннән фил. Телле тешле абыйларны мактап җибәр. Ул абыйдан үзеңә дә файда тияр. Телең тешле. Башлыкларны тәнкыйтьләмә. Үз өстеңә төрле бурыч күп йөкләмә. Тетеп ташла. Авыз ачмый җибеп торса, салкын карый дигән эшкә у борч итсә. Каравылчы бабайында сугып ташла, ятсыз дин тик утырып акча ала. Тыныч карап яхшылыкка, яманлыкка, әз генә дә хәтәр эшкә кулың тыкма. Биләп алып, тыныч урын, җайлы урын, өстәл сугып патшалык ит, җепшек борын. Кайберәүләр шулай эшләп йөри менә. Сиңа дустым киңәш бирдем, юри генә. Әле минем әйткәннәрне алып искә, 180 градуска кирсен эшлә. Минем сыман дурак булсаң, монысы минем сүз. Гамил Абзалны кытырды. Тун астында кыюлык. Башны каплыйм диеп тунны тартам. Исән булсын димен башкына. Үз кыюлыгымнан куркып ятам. Кыюлыкка йөрәк ашкыра. Минме димен? Мин дә егетләрнең дөньяда ювалы булганы. Булаш кына миңа тоттырсыннар. Бер селкетер идем дөньяны. Гел турыдан ярып торыр идем. Теге буны тотмыйм 1 грамм. Рольне мин бик шәп урыр идем. Эш авыр шул. Бик куркып торам. Җыелышларда кулга кагаз тотып, сикереп торып тәнкыйть итәр идем. Трибунада утлар, сулар йотып, бюрократның җенен титәр идем. Квартираласы бар. Бирәм диләр. Ихтирамым сезгә тирән диләр. Тәнкыйть сүзен әйтми каласың. Әдәп бар бит, кая барасың? Җыелышларда бик тәүфиклы гына бер кырыйда пысып утырам. Миннән генә калмаган бу дөнья, миннән соң да шаулар буурам. Эш хәтәр шул, бик куркып торам. Премиядан куры калуың бар. Бүтән кеше күрәп алганда. Ялгыш фикер әйтеп януың бар. Бүре бар бит әле урманда. Әтәчләнеп канат кагырсың да, башкаеңа бәла алырсың. Үзең теләп кариза язырсың. Язмыйсың, кая барырсың? Пенсионерларның эше җайлы. Шаулыйлар да алар, даулыйлар. Тәнкыйть чыңгыскан абыйлар пенсиягә тия алмыйлар. Пенсиягә чыккач Алла бирсә, алга таба кыю барымын. Тыныч күңел белән тыныч китсә, дөреслекне ярып салырмын. Хәзергә тун астында ятып, типкәләдә бирә, тиккәлә. Үз алдында якты хайкатып, җизни дип эндәш иттәде. Рәхмәт.
Қызыл балшық прамар телінде. Бригадирі тәртіп фәлән қарап тұра, бір бухалтер қызмет хақын санап тұра, бір технолог сызым сыза, башын қашы, икем қалай сүлмәк ясы. Тәпинатшы белей білән тәпин ите, кладавайшы сүлмәкләріне қабыл ите, секретар қыз бұйрық соңыра бұйрық ташы, икем қалай сүлмәк ясы. Зам начальник тәрәзәден қарап тұра, ялқаулар деп, әрләп тұра, янат тұра, начальнигі даттат яса ярсы, икем қалай сүлмәк ясы. Артилгірлі, контор яза, бәйрәм жите, тантаналы ұтырыш бара. Начальниклар елмайышып, бүләк ала, икем алай датлаттыңлы әм құл шаба. Равил Шарафиев.
Күтәрелем иртән һәм шык булып төшәм кичләрен. Тел шартлатып читтән карап йөрим оныкларның кылган эшләрен. Бөтен әтрәф мәрмәр, пыяла, чәчәк, хуш бакчалар белән бизәлгән матур заманнарда яшәячәк оныгыма сәлам җибәрәм. Уңган гына кызга өйләндеңме? Без күрмибез әле бишәңне. Син татарча белмисеңдер инде. Здрастите, онок. Исәнме? Исән таза гына ятасызмы? Тәүфиклымы бала чагагыз? Без әбиең белән дөнья артыннан шабабыз да малай, шабабыз. Фараз кылам. Сездә космонавтлар, ракеталар белән күк тулыр. Җанга куәт биргән ак канатлар, шигырьләр һәм җырлар күп булыр. Сез шагыйрьләр булып туарсыз да, шигырьләрдән буарсыз. Карап карыйк безнең китапларны, кайсы киштәләргә куярсыз. Бабайлардан танавыңны борма, шигырь мәйданында ярышта. Айга менеп Тукай җырын җырла, Такташ шигырьләрен укы Марста. Мин йөземне борып сезнең якка, тәмле татлы уйга талырмын. Кабремә басып киткән чакта, табаныңнан үбеп калырмын. Күз алдымда шаулап 100 ел үтте. Тел зинашылары үлеп бетте. Ялганчыга дөнья тар икән. Күңелем һәр көн илгә бәхет көтте. Бәхет көтеп, уй киләбен сүтте. Эшчәннәргә бәхет бар икән. Кишләр зәңгәр, таңнар ал икән. Күпме дахилар дөньяга килде. Күпме нәбиләр дөньядан китте. Мин һаман да эшлим. Мин исән. Көнгә карап көлеп йөргән өчен, кешеләргә шатлык биргән өчен. Йөрәгем яшь, күңелем шуг икән. Әллә миңа үлем юк микән? Сандуғаш тұнмас инде, Емлі болса да туған жер болмас инде. Сонда тұрам ел жигенде, басмаған жер қалмады. Қайда жүрсем де күңелде, Татарстан таңнары. Сонда тұрам ел жигенде, басмаған жер қалмады. Қайда жүрсем де күңелде, Татарстан таңнары. Зәңгәр тәрәзә аршында үрмәлі гүлләр үсә. Шишмә буе тау астында фирүзә җилләр исә. Кызара җәйләр кишенедә алмаларның аллары. Кайда йөрсәм дә исемдә Татарстан таңнары. Janda yakın mımları var, suyun sağışlarında. Basılarda işlebise kızlarının unanları. Sağındırır isket düşe Tatarstan dağları. Basılarda işlebise kızlarının unanları.
Татарстан таңнары. Hürmetli тамашачылар, келген қонақтар, Татарстан Республикасы президенті Қоршындағы татар тілін саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясы сұрауы бойынша Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы оештырган инде шушы Гамил Авзалның 100 тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә ахырына якынлашты. Әлеге кичәнең сценарий авторы Татарстанның атказанган артисты Илтезер Мөхәммәтгалиев. Режиссеры Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдар Хайруллин. Игътибарыгызга бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.